Акча салыр идем, берсе төшеп китте. Эй, Ходаем, җә җыгылып төшә күрмә, әйдә төш инде. Шул гомер акча санап утырдың, киенмичә. Хәзер киенәм, хәзер. Бар тиз бул киен. Ир дисәң инде, ир димәсәң хәтер калыр. Ой, кара анда, акчаңны тагы төшерә күрмә. Күсе булыр. Биби, Биби, Әйе. без киткәч, әткәй сораса, кая киттеләр дип, кодаларга киттеләр диярсең. Ник анда җизниләр китте бит, сез дә шунда барасызмы? Без театрга барабыз, әмма син шулай дип әйт. Ярар. Бая җизни син аңгыра әйтә белмәссең дип, миннән кабат әйттереп карап маташа. Әйтә белдеңме соң? Ник белмәскә? Белдем. Әле, әле әйтеп кара әле. Әллә белмәс дисеңме? Ни кая киттеләр? Мин аны Вәли җизнидән әллә кайчан өйрәнеп куйдым инде. Театрга киттеләр диярмен. Һей, аңгыра! Җебегән авыз. Соң шулай дип әйтергә куштыммыни соң мин сиңа? Җизниләр кодаларга бара, сез театрга барасызмы дигәч, юк, без театрга барабыз дидең бит. Телеңгә салынып торма, яхшылап тыңла. Әткәй кайткач сораса, кая киттеләр дип, кодаларга киттеләр дип әйт. Ярар, ярар, икесе дә шунда китте дияр. Кая? Театрга алай. Ярар, бар, шуны эшлә. Барам биш. Бетермә. Ой, Ходаем, торасың син мине. Әйдә, тизрәк атла. Кая? Булмый болай, кая кереп чыгыйм әле, абзый өйдә микән? Нәрсә тамак кырып йөргән буласың анда? Абзый өйдәме? Өйдә. Ни эшли? Тире җыеп күн эшли. Яшәермәй, өйдәме? Ни эшкә ул сиңа? Кирәк. Иң әүвәлге әйт, аннан соң әйтәм. Яшәермәй дөресен, өйдәме? Нәрсә бирәсең әйтсәм? Әйтсәң үзеңне хатынлык калырмын. Ой, мәхәббәтсез. Нишләп мәхәббәтсез булыйм мин? Карале бу кара мыекларымны. Кызлары калпакчы булып ярарлар. Я бар, күп телеңә салынып торма, чык. Я, нишлисең, эшләвең бу? Нишләп, шулай ук мине яратмыйсыңмыни? Үзеңне абзыйдан сорарга дип менгән идем. Үземә генә күңелсез. Ой, кынарсыз. Кызларны шул булыр инде аларның. Яшь чагында патшага барам дип әйтәләр ди. Аннан аны санатка, ансы да булмагач солдат булсалар дип әйтәләр ди. Яра бар, телеңә салынып торма. Чык, абзый кайтыр, абыстай янына. Ә, шулаймыни? Ага. Нигә башта әйтмисең аны? Үзеңне әллә кайчан, ә, үзеңне сорап торам ич, абзый өйдәме дип. Әллә кайчан. Ярый, хуш, сау бул. Әни. Эй, ялганлый торгандырлар. Ох, килде. Ой, гөнаһ шомлыклары, бәхетләр, ой астына тагы нәрсә ташлаганнар инде. Малның бер кадерен белмиләр, динне кузгаттырмага инде. Бер көн менә шулай мәдрәсәгә кергәндә аяк киемне абынып егылдым, лакынга барып төштем. Кем бар анда? Нәрсә катып басып торасың анда? Аякны тар. Абыстай кая? Аш өендә. Нәрсә эшли? Аш пешерә. Килен кая? Килен ул. Алар Хәбибрахман абый белән кодаларга киттеләр. Ныграк тарт инде, кулың җебеде мәллә? Ой, гөнаһ шомлыгы, күзгә күренмә. Башка кеше булса, кирәген бирер иде әнисе. Кыз балага кулын күтәрде. Бүген иртән шулай чәч алдырырга дип парикмахерскийга кергән, аяк басырга урын юк. Теге кызыл авыз кибетчеләре тулганнар, шыгыр-шыгыр көлгән булалар. Свобода! Революция дигән балалар. Теге чәч алучы да алар яклы, Шәминнән көлеп. Син, абзый, башка вакытта керерсең, ди. Минем буш вакытым күп, ди. Болар җомга көнне генә ял итәләр, ди. Коръән укый торган шәкертне чакыр дип, ул әйтә, мәдрәсәдә бөтен шәкертләр дә Коръән укыйлар, анда әфтияк укучы юк, ди. Ой, Ходай орган икән, бәдбәхетләр. Бар әле тиз генә чакырсыннар, мәчеттәге Коръән укучы шәкертле Гайфулланы чакырсыннар. Икесен дә чакырыргамы? Ничек инде ул икесен дә? Коръән укучыны да, Гайфулланы дамы? Коръән укучы шәкерт белән Гайфулла икесе дә бер кеше бит инде лабаса. Син аңгыра. Коръән укучы шәкерт өйдә юк, ди. Иптәшләре белән театрга киткән, ди. Ходай орган икән, Фатихны чакырыгыз. Фатих абый ул күптән инде, син кайтканчы ук китте. Кая китте? Шунда инде. Кая ул шунда? Шунда инде, театрга. Кемнән сорап киттеләр? Сорамады. Вәли җизниләр белән Габдрахман абыйлар киткәч. Вәли дә китте, Вәли кияү дә киттемени? Китте. Хабибрахман да киттеме? Китте. Хафизә белән Фәймә дәме? Китте. Ой, Ходай орган икән! Үтерәләр болар мине, тере килеш үтерәләр. Хәзер барам да мин аларны якаларыннан өстерәп алып кайтам. Тукта әле, мин хәзер күрсәтәм мин аларны театр кайда икәнен. Үзебезнең артистларыбыз бик матур иттереп әзерләнеп, сезнең күңелегезне күрергә тырыштылар. Әйдәгез әле аларны сәхнә кагыйдәләре буенча монда чакырыйк. Төп рольләрнең берсендә авылның авторитетлы җитәкчесе, старостасы Хәмзә байны кем уйнарга тиеш инде? Фердинат Иванович уйнады инде аны. Аның авторитетлы җәмәгатен Элиза Пимуллина уйнады. Аңа абыстайлыкта ярдәм итте Галина Ивановна Тарабанова. Шушы Хәмзә байның бит инде аның тулыр тулмасрак берничә баласы да бар әле. Тулыр тулмас булса да, акча санарга ярата торган Хәбиб Рахманны, не только акча, балык тотарга да ярата торган Хәбиб Рахманны Сирин Вәлиев уйнады. Аның җәмәгате бик тә чыс, бик тә чыс. Ул бит инде бер озынга бер кыска, бер тупойга бер акыллы дигән сыман, акыллы гына, хитрый гына хатын Елена. Әлбәттә инде мондый олы йортка, мондый бай семьяга Хезмәтче кыз ярдәм итеп, бөтен эшне эшләп, бөтен артистларга да катнашып, алар белән сөйләшеп йөрде. Үзебезнең художество җитәкчесе Зилә Фаизовна Алексеева. Аның белән үбешергә кемне куеп була инде тагын? Әлбәттә, Әмин Мөхәммәтшин, үзебезнең кияү, үзебезнең активист, үзебезнең артист. Малаеннан тыш әле бер кызы да бар бит әле теге Байхаҗиның. Ансын инде Энҗе Ивановна Кадырова уйнады. Шушы кияү Хаҗи әфәнденең үзе белеп, чамасын белеп, җаен белеп, шушы хатынны хатынлыкка алып, яшәп ятучы бай кияү, кәнтәй кияү, без фәкыйрегез дип торды. Молодцы, молодцы.